Барса баскетбол командасы составына быйыл иш яңа уенчы өстәлгән. Орада бер кыз Гүзәл Аликбәрова да бар. Әлегә чемпионатларга чыкмаса да, команда бердәмлеген һәм егетләрнең ярдәмен тойган инде. Татарстанда шундый спорт клуб барлыгын белгәч, Чувашиядән Казанга күченә. Крылья Барса командасында 4нче ай шөгыльләнә. Беренче мин тренироваться итәм дип килмәдем, карарга, танышырга, белешергә дип кенә. Но килдем дә миңа ошап китте һәм мин йөри башладым. Мин физик яктан үземне куатлырак сизәм һәм рухи көч тоже күбәйде дип уйлыйм. Командада 16 кеше, атнасына 5 мәртәбә көненә 2 сәгать ярым шөгыльләнәләр. Хәзер Санкт-Петербургта узачак бөтен Россия турнирына әзерлек бара. Сейчас мы наиграем пятерки. Уен барышында без бер-беребезне туярга, командада уйнарга өйрәнәбез. Турнирда шулай гына яхшы нәтиҗәгә ирешеп була. Беренчелекне яуларга исәплибез. Первое место. Вы с такой только целью ездите на все турниры. Уңайлы мөхит, җайлы коляскалар һәм матур форма. Егет кызлар монда көчле шәхес булырга өйрәнә. Аралашалар, шатлыклары белән уртаклашалар. Это для них жизнь. Алар өчен бу үзе бер тормыш, зур дөньяга чыгарга, танылырга бер мөмкинлек. Спортчылар монда ялда итәләр, ныклап хезмәттә куялар. Татарстанның Крылья Барса баскетбол командасы узган елны гына Россия күләмендәге турнирларда беренчелекне яулый. Германиядән 2нче урын алып кайта. 2019 елда Россия чемпионатында призлы урынга чыга. Егетләр Россия чемпионатының беренче этабында иң көчле көндәшләрнең берсе Санкт-Петербург командасын җиңгән иде инде. Ноябрьдә узачак төп ил күләм ярышларда да уңышларга ирешерләр дигән өмет зур. Санкт-Петербургта бу атнада узачак турнир исә үзенә күрә бер репетиция булачак. Айгөл Бәдретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.